Сәлем дуслар! Татмыстыбы телеканалында Татар эстрадасы яңалыкларына бай шоу біз тапшыруы. Хамалар белән бүген сезне мин таныштырам. Айгөл Рахимова, ызакка сезне тапшыруына башлыйк. Дуслар, инде декабрь айы үтеп бара. Тиздән күпләр көтеп алган яңа ел бәйрәме килеп җитәр. Бүләкләр сайлый башларга кирәк. Ә бүләкнең иң әйбәте 27 декабрь көнне Уникс концертлар залында үтәчәк. Яңа ел солянкасына билетлар. Бергәләп барып күңел ачып, яңа елны якын айтып кайтырсыз. Иң популяр җырлар, кыш бабай бүләкләре барысы да булачак. Килегез, бергә күңел ачык. Диджей Радик белән Айрат Сафинның зур гастрольләре дәвам итә. Егетләр узган атнада Пермь якларында булып кайтты. Җырчылар юлда күп йөри, шуңа вакытны бушка уздырмас өчен хәйлә уйлап тапкан. Айрат Сафин рульдә булганда Диджей Радик аранжировкалар эшли. А Радик рульдә булганда Айрат җырлый, үз өстендә эшли икән. Менә шулайрак артист тормышының яртысын юлда уздыра. Ләкин файдалы итеп, уңышлар егетләр, юлларда сак йөрегез. Татар-башкорт эстрадасының танылган җырчысы Элвин Грейны Башкортстан Республикасы Алда Нурчәч халкына медале белән бүләкләгән. Җырчы бу хакта социаль челтәрендә хәбәр бирде. Радик әлегә бүләккә шиксез шат булуы һәм моның өчен тамашачыларына рәхмәт сүзен җиткерде. Ә без исә бар котлауларга кушылып, Радикка уңышлар телибез. Татар эстрадасы өчен тагын бер шатлыклы хәбәр. Автор башкаручы Татар эстрадасының бердән-бер кояшы Илназбак Татарстанның атказанган артисты исеменә лаек дип табылды. Барлык тамашачылар исеменнән Илназны дәрәҗәле бүләге белән тәбрик итәбез. Алга таба да хит җырлар иҗат итеп, татар милләтенә тугры хезмәт итүеңә дәвам ит. ТМТV Production коллективы янәдән Рифат Зариповның бик мәгънәле әйткән сүз җырына клип төшергән. Аны кыска вариантын сезгә дә тәкъдим итәм. Карыйбыз. Декабрь көнне Пирамида концертлар залында 19-нчы тапкыр Татар җыры эстрада фестивале үтәчәк. Анда безне ниләр көтә? Бу хакта алдагы репортаждан белербез. Сәлам дуслар, шоу-биз командасы бүген 19-нчы Татар җыры фестиваленә багышланган пресс-конференцияда. Фестивальне кемнәр алып барачак? Яңа исемнәр булачакмы? Оештыручылар нинди сюрпризлар әзерлиләр? Булар барысы да алдагы минутта. 19-нчы Татар җыры эстрада фестиваленә санаулы көннәр калып бара, шул уңайдан оештырылган пресс-конференциядә сезне күребезгә шиксез шатбыз. Динә Маратовна, пресс-конференция уңышлы уздымы? Уңайсыз сораулар ишетергә туры килде микән? Пресс-конференция елдагыча уңышлы узды. Уңайсыз сораулар юк дип әйтәм. Безнең өчен гомумән уңайсыз сораулар юк. Без һәрбер сорауларга рәхәтләнеп җавап бирәбез. Шуңа күрә бу бүтән сораулар да уңайлы булды. Быел 19-нчы тапкыр Татар җыры фестивале уздырыла. 20 еллыкка репетиция үткәрелә дип әйтергә буламы? Зур репетиция. Була. Шуңа күрә безнең быелгы фестивальнең девизы да тагын бер адым дип атала. Бренд тагын бер адым астында, сүзләр астында үтә. Шуңа күрә бу генераль репетиция һәм без тагын да күбрәк дулкынланабыз. 20-нчы еллык юбилей Татар җырында нәрсә уйлап чыгарга һәм нәрсә белән кешене шаккатырга тамашачыны. Шуңа күрә менә без инде хәзер дә бу турыда уйлый башладык һәм уйлыйбыз да. Шуңа күрә 19-нчы Татар җыры фестивале узганнан соң, бер айдан соң без инде 20-нчы еллык Татар җыры фестивале турында бик әйбәт, яхшы итеп уйларга тиеш булырбыз.
Как уже сказала Дина Маратовна, фестиваль в этом году пройдет под слоганом «Еще один шаг». Мы на самом деле долго думали, что сделать в этом году. Он год сложный. Почему еще один шаг? Потому что он нас отделяет от предыдущего 18-летнего фестиваля. С другой стороны, один шаг – это один шаг до нашего 20-летия, который, очень надеемся, мы проведем с вами вместе. И работа над проектом, как всегда, началась давно, началась в конце августа. И над проектом работает большая команда. Команда постановщиков, дизайнеров, визажистов, людей, которые занимаются видеооформлением, стилистикой, сценарием и так далее. Потому что общая цель команды – провести фестиваль Татар-Жире так, чтобы он запомнился зрителям, журналистам и чтобы о нем говорили целый год до следующего 20-летнего нашего юбилейного фестиваля. Фестиваль традиционно проходит в конце года, в декабре, и поэтому это для нас определенная музыкальная точка, когда мы подводим итоги уходящего года и выделяем лучших исполнителей, лучшие песни, лучшие проекты. И именно это мы представим на суд зрителей в «Пирамиде» 22 декабря. Барс Медиа Татар медиа группасы башкарма директоры ролендә сез быел беренче Татар җыры фестивален үткәрәсез. Бу айрыша да дулкынландырадыр инде, җаваплылыгыз тидер. Әлбәттә, бу тагын да дулкынландыра һәм күп җаваплылык исти. Ләкин Татар җыры фестиваленең генераль продюсеры ул Гараев Марат булып тора һәм ул аның фестивале, ул аның генеральный продюсеры, шуңа күрә 90% эшен ул башкара. Хәзерге вакытта фестиваль буенча һәм бу фестивальнең шундый дәрәҗәгә менүе дә аның зур эше һәм аның елдан-ел яхшы үрләргә мендерү фестивальне. Шуңа күрә бу фестиваль хәзерге көндә шундый дәрәҗәгә ия булды. Быелгы фестиваль нәрсәсе белән аерылып тора? Нинди моментларга басым ясыйсыз икән? Быелгы фестиваль ул пред-юбилей булгач, без төрле яңа экспериментлар эшләп карыйбыз. Бу әлбәттә традицион ведущий алып баручылар Айваз белән Гөлназ һәм яңа бер пар өстәлә. Алары билгесез әле. Алары билгесез. Алар безнең өчен билгеле, сезнең өчен билгесез. Тагын бер пар һәм гомумән организация ягыннан да номинатларны ничек итеп бәяләү һәм ничек итеп аларга алтын барс тапшырулары да үзгәрттек. Шуңа күрә хайран гына күп кенә үзгәрешләр бар, ләкин алар күбрәк безгә кагыла торган үзгәрешләр. Ул күбрәк эш оештыру буенча. Булай халык өчен ул шулай ук матур экраннар, 3D эффект экраннары, ул яңа биюләр, ул режиссерыбыз шулык булса да, яңа идеялар быел бик күп. Прологның бик кызык пролог булачак. Концерт алдыннан, шуңа күрә барысында 22 декабрь көне күрербез. Сценарийның концепциясы анда теге кискен үзгәреш кичерә дип әйтә алмыйм. Ул шулай ук юморга, сатирага корылачак име. Ниндидер төрттерүләр булачак. Безнең битендә актуаль яңалыклар була тора һәр вакытта. Шуңа күрә менә бу актуаль темаларны алып, аларны җырчылар белән, эстрада белән бәйләп, без халыкка кызык итеп тәкъдим итәргә җыенабыз сценарийны. Дина Маратовна, үзегез ничек әзерләнәсез икән? Образлар турында уйларга вакытыгыз бармы? Үзебез без ничек әзерләнәбез? Уйларга вакытыбыз юк. Төнлә уйлыйбыз инде, төнлә. Шуңа күрә мин әзерлек буенча мин тиз әзерләнә торган кеше. Шуңа күрә минем өчен иң мөһиме ул фестивальнең яхшы үтүе һәм без барыбыз да команда белән әзер булуы. Менә бу иң мөһиме. Инде ул киемнәргә килгәндә, анда төрле шундый әйберләргә килгәндә, ул барысы да тиз генә уйланыла һәм эшләнә. Айваз белән бер-берегезне төрттерүләр була микән? Сценарийга кертелгән инде булар. Әлбәттә булачак, ул да төртмәле телле, мин дә төртмәле телле, һәм халык бит ул ярата менә бер-береннән көлүне, ниндидер кызыклы якларга басымчылык итүне, мине күп сөйләшә дип, анда Айвазны кыска буйлы дип, яисә бүтән нәрсә дип, шундый җитешсезлекләрне сатира аркылы халыкка бирү ул һәр вакытны кызык һәм ниндидер халыкта тамашачыда эмоцияләр уята.
Беренче тапкыр Татар җыры фестивале алып барган Гөлназ Сафарова һәм быел алып барачак Гөлназ Сафарова, алар аерыла микән? Әлбәттә, җир белән күк арасы. Тегендә кичкенә Гөлназ Сафарова булган, ул инде самими Гөлназ Сафарова булган. Хәзер инде ул тәҗрибә туплаган, акыл тоткан һәм кайр вакытны шалт кисеп алырлык Гөлназ Сафарова. Кайсы артист белән эшләргә уңай һәм сез бер дулкында? На самом деле работать приятно с любым профессионалом, который участвует в фестивале. И для меня, конечно, есть друзья, которые участвуют, это артисты, с которыми мы многие годы сотрудничаем, но работать можно и должно с каждым артистом, выходящим на сцену. Тамашачыларны ничек шаккаттырырга уйлыйсыз? Мы будем удивлять образами артистов, мы будем удивлять новыми песнями, мы будем удивлять новым подходом к визуализации того, что будет. Мы будем удивлять прологом и всем нашим шоу. Чыгышларга, номерларга идея каян барлыкка килә икән? Идея, как и сам образ, рождается от музыки. Музыка – душа народа. И куда ведет музыка, туда идет и образ, идея той или иной песни. Из сердца, из души, из содержания, из мелодики. Бүләкләү ягыннан да бераз гына үзгәрешләр булачак. Ничек гадәти схеманы үзгәртергә булдык быел. Ничек иде гадәттә? Чыга, җырчы җырлый, анасын чыга тәбрикләүче, ул аңа алтын барсын тапшыра, котлый, кирип китә, икенчесе чыга. Бу схема үзгәреш кирде. Халыкны ялыктырмас өчен без башта, мәсәлән, 1 номинация, 2 номинация, 3 номинация, аннан соң гына бүләкләү булачак. Ул тиз генә үтәчәк, шулай итеп ялыктырмас өчен, фестивальне утыртмас өчен барысы да теге җиңел, бер сулышта шундай рәхәт һәм күңелле булып үтсен өчен эшлибез без моны. Индер авырлык булмасын өчен, ниндидер ялыктыру булмасын өчен тамашачыны. Син быел Татар җыры фестивалендә беренче тапкыр чыгыш ясыйсың. Нинди җыр белән чыгыш ясыйсың икән? Җыр мин сине Ходайдан сорадым дигән. Бик матур җыр, Эльмир Низамов көе, Резеда Гыйбаева сүзләренә. Бик матур җыр, мин аны бик яратам һәм мин бик шат. Ул Барс Медиа сының фестивалендә мин лауреат булганыма бик шатмын. Беренче тапкыр ул бик дулкынландыра. Без әзерләнәбез. Номер бик матур булачак, Алла бирсә, эксклюзив кадрлар да бар. Тарихи кадрлар. Үзегез күрә аласыз. Инде ничә процентка әзер дип әйтә аласың? Минме? Мин үзем бер 70%-ка мин әзер. Әле прическа калган, макияж һәм күлмәк. Фестивальдә синең өчен җан атырга йөрәк түрендәге кешең килә микән? Килердер дип уйлыйм. Булачак. Булачактыр дип уйлыйм. Әле планлаштырмадык. Образың нинди төсләргә бай булыр икән? Нинди образда булачаксың? Минем кызыл төстә күлмәк булачак. Ул дизайнерский күлмәк. Мин аны Мәскәүдән алып киләм. Без режиссер белән, Максим Геннадьевич белән, Сквозов белән аны теге утверждениегә дә алдык һәм безнең стилист, дизайнер ул да аңа наризалашты. Бик матур күлмәк, миңа бик ошый. Үземә килгәндә мин үзгәрергә бик яратам. Минем күлмәк тегелә, ниндидер бер яңалык булачак дип әйтсәм дә була. Әллә ни төсләр белән уйнамадык, аклы каралы күлмәккә тукталдык. Шуңа күрә бик кызыклы күлмәк булачак. Синеке ничегәнләр? Мин үземнекен әйтсәм егыласыз дип әйтте. Ират кешегә нормально утырган пиджак булса, яхшы гына, скромно гына шул җиткән. Безнең ел дәвамында концертлар шактый сәйдикләнеш Казанда да, Рәсәй төбәкләрендә, Татарстан буенча да, ләкин татар җыры ул безнең компания өчен һәм инде безнең команда өчен ел нәтиҗәсе. Бу елның иң төп концерты һәм дә инде әлбәттә иң дулкынландыргыч, иң күп әзерлек таләп итә торган һәм дә инде татар җырын яхшы дәрәҗәдә оештырып чыгару, ул инде иң зур бәя, иң зур дәрәҗә безнең өчен. Билетлар әле сатуда бармы? Әйе, билетлар әле сатуда бар, ләкин бик күп шалтыратулар килә. Безгә уртанчы рәтләр кирәк, безгә уртадагы билетлар кирәк. Гафу итегез, без бер кем өчен дә билетларны тотмыйбыз. Кем алдан килеп билетларны ала, әлбәттә инде аларны сайлау мөмкинлеге бар. Һәм дә инде менә бу алдалау түгел, сентябрьдә билетларны сатуга чыгаруга ук. Аллага шөкер, безнең гел һәр даим фестиваль бизга килгән кешеләр
килеп үзләренең яраткан түрен урыннарын сайлый һәм дә инде әлбәттә хәзер декабрьдә кырый урыннар гына, артагырак урыннар гына кала. Быел яңалык буларак без сез социаль шелтәрләрдән, интернет шелтәрләрдән күргәнсездер, беләсездер. Без Хәмдүнә апа Тимергалиева образына күбрәк басым ясарга булдык. 70 еллык Алла бирсә юбилее 2нче елга 50 ел сәхнәдә. Ул безнең легендабыз һәм Хәмдүнә апа Тимергалиева яңа образында татар җыры сәхнәсендә чыгыш ясаячак. Тик бу образ biz internet şiltәргә куймадык. Шуңа күрә күргәч 22 декабрь көнне сез аны күрерсез. Ләкин ул яңа образда булачак һәм бу образны безнең өчен Рөстәм Исхаков модельер эшли. Быелгы фестивальнең бюджеты 11 миллион. Ул 3 төп чыганактан тора. Димәк, ул безнең билетлар сатулауы, партнерларыбызның ярдәме һәм дә инде компанияның шәхси фонды. Бу фестиваль бер кашанда 19 ел коммерцион проект булмады. Бу безнең имидж фестивале һәм бу безнең компанияның итоги года дигән кебек, итоги года да песня года. Шул безнең компанияның эшенә, еллык эшенә нокта кую һәм иң яхшы артистларны, иң яхшы лауреатларны, номинантларны кешегә, халыкка күрсәтү. Татар җыры фестивалендә номинантлар рәтендә икәнлегеңне белгәч, шаккаттыңмы, яисә инде бу синең өчен көтелгән вакыйга идеме? Үргә менү ул инде көтелгән хәл. Чөнки күтәрүле булмаса, синең эшеңнең эшләвеңнең файдасы юк. Үсеш юк дигән мәгънәдә. Әлбәттә, мин инде куандым лауреат булуыма. Ул һәрбер җырчы, үзен җырчы хис иткән җырчы хыяллана татар җырына эләгергә, лауреат булырга. Шуңа күрә мин әлбәттә бик куандым, шатландым бу хәлгә. Әле дә шатланып торам. Нинди җыр татар җыры фестивалендә җиңәргә тиеш дип уйлыйсың? Нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Сыйфатларга ул җыр кешенең күңелен эләктерергә тиеш. Анда не обязательно вокальные данные. Күңел кирәк. Чыгышыңа инде әзерләнә башладыңмы? Көндә концертымда әзерләнәм. Инде булса да биюләр, танцовкалар була микән? Шул үзем биергә өйрәнәм инде, минем бер биюем бар. Беренче алтын барысыңны кемгә багышларсың икән? Ала калсаң. Беренче алтын барысы ул әлбәттә гаиләмә. Гаиләмә, чөнки алар гына минем ничек үскәнемне күрде, минем күпме тырышканны, бик озак еллар булды. Шуңа күрә Кырымда һәрвакытта да алар булды, алар аңлады, һәрвакытта терәк булып торды минем гаиләм. Алар киләчәкме синең өчен җан атырга? Әлегә әйтә алмыйм. Бәлки килеп тә чыгыр, аларның машиналары кулларында үзләре. Сюрприз ясарга мөмкиннәр. Әлбәттә. Әлбәттә, бу лайыклы, дәрәҗәле исемне алу минем өчен бик зур дәрәҗә. Мин моның өчен бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Шул мөмкинлектән файдаланып Барыс медиа компаниясында. Мин бу компанияда инде 15 елга якын эшлим. Әле киләчәктә дә шунда эшләп, шуннан пенсиягә китергә исәп моны обязательно языгыз. Шуңа күрә Барыс медиа компаниясына бик озын гомер, озын еллар бергәләп эшләвебезне телим. Инде атказанган исеме алгач та дөрестән дә мин моның белән бик бәхетле һәм бу бик зур җаваплылык халык алдына чыкканда хәзер инде 2-3 тапкыр уйлыйм нәрсә кияргә, нәрсә сөйләргә һәм әлбәттә ниндирәк җырларга. Шуңа күрә хәзер ответственность дип әйтим инде артты. Һәм мин бәхетле моның белән әле бу исемне алгач та бетте инде, менә хәзер рәхәтләнеп ял итәргә дә була дигән сүз түгел, алга атларга һәм бер урында тапталмыйча доказать, показать дип әйтим әле, эшләргә кирәк. Татарстанның атказанган артисты исеме турында сорадылар, миндә сорау бирәсем килә. Иҗатка кагылышлы нинди булса да үзгәрешләр сизәсеңме? Тамашачылардан яисә үзеңнән? Беләсезме, мине бит халык тамашачы атказанган исеме алган өчен үз итмәде, иркә булганым өчен иң беренче үз итте. Шуңа күрә мин әлбәттә бу исем белән, бу минем өчен бик зур дәрәҗә, бу минем иҗатыма бик зур бәя.
хәзер үзем дә әзгенә үзгәреш сизәм, кайсы якка ул да булсам, җырларны җырлаганда 2-3 тапкыр уйлыйм, кайсы җыр туры килер икән дип, сайлаганда җырларны хәзер башка төрлерәк тәнкыйть булмас микән дип, киемнәргә әлбәттә шул теге тап төшермичә шул исемгә, шуңа күрә бу нәрсәне аңлата, әле минем үземнең өстемдә эшлисе бик күп, бер уны тапталып тормаска, эшләргә, иҗат итәргә, күбрәк эшкә этәрде мине бу исем. Образ турында да бераз сүз кузгаттыгыз. Ул да булса, быел образ нинди форматта була икән? Мин инде миңа калса әкренне үземнең стилемне әлегә берничә елга таптым. Ул инде әлбәттә әзгенә теге классикага тартыбрак торалар инде. Инде яркий төсләр мин теге чәчәкле, шуклы төсләрдән әзгенә читләшәм. Әлегә бу әлбәттә вакытлыча. Шуңа күрә күлмәкнең төсе аклы каралы булачак. Калганнарын инде күреп бетерсез. Җиңел генә инде күлмәк булмаячак, теге авыр, зарланалар тегүчеләр, бик сложный дип. Но Алла теләсә, Алла бирсә, барсы да яхшы булыр дип уйлыйм. Кыйммәтле күлмәкме? Шыгымлы күлмәк буламы? Әйтә алмыйм инде теге 100 меңнәгән күлмәк дип. Тутар җирне без һәрвакыт иң әйбәте булырга тырышабыз бит инде. Затрак, материалларын да теге шундыйрак. Минем берничә күлмәгем татар җиреннән аңа махсус тегелгән күлмәкләремне бүтән җирләрдә кигәнем дә юк. Алар менә махсус шул фестиваль өчен тегелгән берничә күлмәгем бар, идеалленеп тора. Шуңа күрә бу быелгы күлмәк алай эленеп тормасын иде инде. Ул затлы да, матур да булсын, бик арзанлы да булмасын, һәм башкадан аерылып та торсын үзенчә. Бик күзгә дә бик каты бәрелмәсен, менә шундыйрак дип өмет итәм. Шундыйрак булыр дип. Син шәхсән үзең кем өчен, кайсы артист өчен җан атасың икән? Мин быел бигрәк тә шат дебютантлар өчен, беренче тапкыр татар җыры сәхнәсенә менүче артистлар өчен, алар безнең быел байтак дип әйтергә була. Әле танылып килүче артистлар да бар аларында. Инде шактый популяр булган җырчылар да бар. Шул ук Дамир Сабиров, Эльмира Калимуллина, Әнвәр Нургалиев инде беренче тапкыр татар җыры сәхнәсенә менәләр. Менә шушы җырчылар өчен бигрәк тә шатмын, чөнки алар өчен дә бу зур бер дәрәҗә, алар да бик сөенеп каршы алдылар әлеге яңалыкны. Гадәттәгечә татар җыры фестивален турыдан-туры трансляция эксклюзив рәвештә Татмус ТВ каналы башкарачак. Һәм әлбәттә социаль челтәрләрдә, безнең барлык официаль челтәрләрдә сез аны күрә аласыз. Татар җырын һәрбер татар күрергә тиеш. Чөнки монда җыела җырчыларның лайык булганнары гына, каймаклары гына. Потому что это заключительный фестиваль 2018 года, это подведение итогов, это предновогоднее настроение и самые лучшие песни на самой лучшей площадке города. Чөнки бу татар халкын берләштереп торучы, татар җырларын берләштереп торучы зур чара. Иң шәп җырлардан тупланган бер фестиваль. Бу фестиваль белән башка төрле концертларны мин фестиваль дип әйтәсем килми. Чагыштырырга да ярамый бу татар җыры. Моңа инде моның яше дә бар, опыты да бар, 19 ел. Шуңа күрә шәп булачак, супер булачак. Татар җыры фестивале ул беренчедән шундый бик үзенчәлекле фестиваль, ул бик кирәкле фестиваль. Безнең барча булган артистларның яңа җырларын күрсәтә, бик үзенчәлекле һәм яңа җырчыларны ача. Шуңа күрә ул бик кирәк. Минем өчен бу песни года, теге рус теленәге аналогы өчен. Һәм дә инде сез елның бүген дә әйткәнчә иң популяр җырларын, иң популяр җырчыларны күрергә телисез икән, әлбәттә сезгә татар җырына килергә кирәк. Татар җыры фестивале ул безнең эстрадабызның бер йөзе каш дип әйтсәң дә була инде, чөнки монда безнең иң яраткан җырчыларыбыз, иң популяр җырлар яңгыр әлеге сәхнәдә. Һәм инде безнең тугры тамашачыларыбыз да елдан-ел арта бара. Чит илдән, чит регионнардан килүчеләр дә бар. Менә ел саен нәкъ татар җырына килүчеләр артканнан-арта. Шуңа күрә инде без әле кемнәр күрмәгән һәммәгезне дә әлеге фестивальне күрергә чакырып калабыз. Инде мөмкинлек юк икән, һич югында ТНТВ каналы аша булса да, Татмус ТВ каналы аша булса да онлайн режимда карау мөмкинлеге булачак. Карамыйча калмагыз.
Дуслар, шулай итеп 19-нчы Татар җыры фестиваленә багышланган пресс-конференция ахырына якынлашты. 20 еллыкка тагын бер адым. 22 декабрь Пирамида концертлар залында 26 җырчы алтын бар сынына ия булачак. 4 алып баручы, махсус әзерләнгән эксклюзив шоу. Әлеге грандиоз шоуны сез күрергә тиеш. Әлеге репортаж тәмам, мин сезнең белән саубулашам. Пока-пока. Шоубыз тапшыруы ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр дип мин, Айгөл Рәхимова, сезнең белән саубулашам. Барыгызга да күңел тынычлыгы, яхшы кәеф теләп калам. Пока.